Қаумығығыз. Башқұртстан елдаш телевидениеында юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сығарылышта Башқұртстанда ер кіші өз автомобилі астында хәләк була. Республикала махсус сигнал профилактика операцияға башланды. Үфі мотоциклисттары социаль акция өткерді. Ошы һәм башқалар турһанда хәзер үк карай алаһығыз. Башқұртстанда ер кіші өз автомобилі астында хәләк була. 12 апрель көне Ишимбай районында Ишимбай-Петровск-Красноусол юлының 25 километрында 47 яшьлек ошында яшәүче ир Тата эвакуаторында Ишимбайга китеп барганда уң ягына кюветка төшеп китә. Авария һөҗүмтәһендә водитель үзенең транспорты тәгәрмәсләре астында кала һәм хәләк була. Әлеге вакытта фаҗиганың шарттарын һәм сәбәпләре ачыклана. Тикшерү эшләре башланды. Башқұртстанда автомобильләр түнкәрелеүенең 2 осрагында 5 кеше зыян күрә. Береһендә водительдең ифрик булуы билдәләнә. Республика дәүләт автоинспекцияһында әйтүләренчә, беренче авария 20 апрельдән төнендә Бөрьян районының Иске Сөбхангал авылында теркәлә. 26 яшьлек водитель ифрик килеш ВАЗ-2106 автомобилендә түнкәрелә. 17 һәм 12 яшьлек кызлар зыян күрә. Бунан һуң 3 сәгать үткәч Калтасы районында охшаш юл фаҗигаһе була. Краснохолм-Нефтекама трассаһында 19 яшьлек водитель ВАЗ-2107 машинаһында кюветка төшеп китү сәбәпле түнкәрелә. Водитель үзе, тагы уның 24 һәм 18 яшьлек пассажирлары дәваханага озатыла. Өфөлә внедорожник яшь катынды бәрдәре һәм сәскә магазинын төкөй. Авария үткән якшәмбе көне Чернышевский һәм Ленин урамнарының сатында була. Башкаланың дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматы буенча, ВАЗ-2107 водителе юл сатында светофордың кызыл төсенә килеп сыга. Әкия водителе бәрелешүдән ситтә калырга теләп, юлдан сыга һәм шунда яәүлене тапай. Адак сәскә магазинына барып төкелә. Зыян күрүче кызга медицина хезмәткәрләренең ярдәме таләп ителде. Әлеге вакытта аварияла гаепле булусы һәм фаҗиганы булдырусы шарттар тикшерелә. Башқұртстанда балаларның юл транспорт травматизмы әле булһа авыр хәлдә кала. Хатта бер бала зыян күрһә лә аяныс күренеш. Юл кагыйдәләрен һанга укмау бик кызганыч һөҗүмтәләргә алып килергә мөмкин. Шулай итеп 15 апрель кисендә Өфе районында Өфе-Иглин юлының 7 километрында 37 яшьлек Өфе катыны Лада Гранта руль артында 14 яшьлек ошында яшәүче юл аша билдәләнмәгән, шулай да күренгән урындан чыгып барган кызны тапата. Авария һөҗүмтәһендә 8 сыйныф укучысы каты тән ярәхәтләре менән дәваханага озатыла. Полиция хезмәткәрләре ни өчен баланың юлда килеп сыкканын ачыклаячаклар. Балалар катнашлыгындагы тагы ла бер хәл бәхеткә каршы зыянһыз тамамланды. 19 апрель иртәһендә Белорет районының Атнурок авылында ПАЗ маркаһының мәктәп автобусы елгала сак батмай кала. Автобус авылдан район үзәгенә балаларны дәрескә алып китеп барган булган. По предварительным данным, 52-летний водитель при переезде через реку Нур съехал передним левым колесом автобуса с насыпи моста. В результате происшествия пострадавших нет. Автобус механические повреждения не получил. Башқұртстанда 4 кешенең гомер өҙөлөүендә гаепләнүсе суд алдына басты. Республика прокуратураһы мәгълүматтары буенча, быел гыйнвар айының 1 иртәһендә Chevrolet Niva руль артында бер ир дусына юллана. Водитель кесә телефонына маугып, юлдың каршы ситенә сыга һәм 5 кеше китеп барган 15 модель ВАЗ автомобиленә бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә һуңгыһының 37 яшьлек водителе һәм 3 пассажиры шунда ук һәлак булалар. Адак билдәләнгәнчә, Niva водитель руль артында ифрик килеш булган. Суд гаеплене колония поселениега 5 ел ярымга ебәрергә һәм уны 3 елга водитель праваһынан мәхрүм итәргә дигән карар сыгарды. Өфөлә тагы ла бер водитель суд хөкеменә тарттырыла. 56 яшьлек Өфөлә яшәүче кеше тапап үлтерүдә гаепләнә. Март айында Kia Soul водителе Өфө-Оренбург трассаһынан барганда Макроусова авылы эргәһендә светофордың кызыл төсенә туктамаенча мәктәптән кайтып барган 13 яшьлек баланы тапата. Укучы шунда ук ян бирә. Тәүдә водитель светофордың яшел сигналына бардым дип ышандырырга тырышты. Әмма 7 шаһит киреһен исбатланылар. Йыелган дәлилләр авырлыгы астында гаепләнүче үз гаебен таныны. Башқұртстанда профилактика саралары башланды. Хәзер дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре махсус сигналы булган машиналарга юл бирмәүче водительләрне тотасак. Бундай кагыйдәне бозучыларга штраф я водитель праваларыннан мәхрүм калу янай. Махсус сигнал операциясы 22 апрельдән 29 апрель азагына тиклем узгарыласак. Штраф күләме 500 сум, праваһыз калу вакыты 1 айдан 3 айга тиклем. Сегодня в Башкортостане стартовала операция «Спецсигнал». Это значит, что будут ловить водителей, которые не уступают дорогу спецтранспорту. Но нужно помнить, что уступать дорогу машине с мигалками нужно в любой ситуации, ведь иногда от этого зависит чья-то жизнь.
Вы движетесь по левой полосе. Справа от вас ни одной машины. Разве вы не слышали машины, движетесь по спецсигналу? Так. Нарушайте правила представления спецтранспорта. Я ехал по делам, срочно торопился. Такие срочные дела, что Сапринком. Жена рожает. Ну, видите, сейчас дольше будет вас ждать из-за вашей Ну ладно, подождет немножко. ошибки. Сейчас решим проблему. Штраф выпишем, а дальше поедем. Частенько так делаете? Частенько Нет, спешите? первый раз. Последний, наверное. Да, и последний. Сотрудники госавтоинспекции будут выявляться правонарушители, которые не предоставляют преимущество движения транспортным средствам, имеющим светографические схемы, обозначения на поверхности, а также одновременно пользующимся звуковым сигналом и проблесковым маячком синего цвета. Үткән кисәднала стәрел тамакта мотоцикл катнашлыгында юл фаҗигаһе теркәлә. Кадрлардан күренүенсә, һул якка борылырга теләгән прицеплы внедорожник менән мотоцикл бәрелешә. Бындай кызганыч хәл мотоциклистларда дөрес экипировкалы булырга һәм автоһәвәскәрләрне арттагы күренеште сагылдыручы көзгеләргә ешрак карарга тагы инандырды. Әмма яңа мотосезон башлану менән 2 шулай ук 4 тәгәрмәсле техника водительләренең был кагыйдәләрне истәрендә тотмаулары ачыклана. Тап шул сәбәпле Өфө мотоциклистлары авариялар һанын кәметү максатында еш кына төрле акциялар узгарып тора. Мы наконец-то дождались хорошей теплой погоды, когда, наверное, каждый мотоциклист в течение зимы мечтал об этом времени. И сегодня уже мы на дорогах встречаем с вами мотоциклистов. А сегодняшняя акция у нас посвящена тому, чтобы обратить внимание водителей на то, что на дорогах появились мотоциклисты. Да, она, может, проходит пока вот в таком формате, что мы на парковке одного из супермаркетов это делаем, но это сделано специально, чтобы не на дороге останавливать автомобилистов, а именно объяснять, рассказывать, как надо, по крайней мере, обращать внимание на мотоциклиста уже на дороге общего пользования. И, конечно, хотелось бы, обратиться к нашим уважаемым автовладельцам. Мы сами автовладельцы, но сейчас наступил сезон, мы уже с мотоцикла не будем сходить. Обращать внимание на мотоциклистов, которые попадают в зону обзора, и особенно в момент пробок, в момент светофоров мотоциклисты всегда будут пытаться пройти в среднем ряду. Өфөлә үткән кисәдна көне Республика балалар клиник дәваханаһының пациентлары өчен байрам булдырылды. Аниматорлар һәм бию коллективтары десанты балаларның күңелен асып, уларга кыенлыктарын онытырга мөмкинчелек бирде. Байрамга сакырылган Лига спорт бию студия һәм Milky Way балалар иҗади коллективы бәләкәй пациентлар менән бергә уйнанылар һәм бәйнеләр. Позову сердца мәрхәмәтлек фондының активистлары бик зур ярдәм күрһәттеләр. Фонд еш кына шуның кебек сараларда катнаша. У нас на год уже распланированы все акции. Республиканскую детскую клиническую больницу мы посещаем каждый год, уже 3-й год подряд. Как-то хотим развлечь детей, разукрасить их досуг. И еще чаще всего мы посещаем отдаленные социальные приюты, которые находятся в отдаленных местах республики. Баланың авырган сагы кебек кыен вакытта психологик ял әсәләргә лә кирәк. Чөнки улар авыруды пациентларның үзләренә караганда ныграк кисерә. Байрам вакытында улар менән елмаю медицина үзәгенең югары квалификациялы психологы эшләне. Психоэмоциональное состояние ребенка зависит от того, как родители воспринимают и как они к этому относятся. Я думаю, каждый должен не оставаться безучастным в таких вещах, в таких мероприятиях, потому что поддержка каждого важна таким детям. Онкогематология бүлегендә дәваланган балалар был сарыга килә алмаһалар да яхшы хистәрһез калманылар. Улар өчен бүләктәр әзерләнгәйне. Сараны оештырусы Лукойл Уралнефтепродукт яуаплылыгы сикләнгән әмгыятьнең вәкиле Илина Мугурддинова фикеренсә яхшы кәеф һавыгуды тизләтергә мөмкин. Одним из приоритетных направлений деятельности нашей компании является забота о подрастающем поколении. Мы понимаем, что для гармоничного развития каждого ребенка необходима сплоченность, поддержка не только со стороны семьи, но также со стороны всех сегментов общества в целом. И сегодня я хочу пожелать всем детям
не только Республиканской детской клинической больницы, но также и всем детям города, республики и всего мира здоровья, скорейшего выздоровления. Күн һайын юлдарда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шулардан күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлларындагы мажаралы, кызыклы шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларны тупланык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Башкортстанда көнсөл катын һөйгәненең машинаһын алып касала, бер йортка барып бәрелә. Бул хәл яңарак Стәрлетамакта була. 21 яшьлек яшь катын үзенең 44 яшьтәге яренә килә. Алкоголь исемлектәр йогынтыһында ир кеше йокыга китә. Катын шул вакытта уның телефонында икенче һөйекле кешегә арналган СМС хәбәрләрне укый. Исерек килеш автомобиль менән идара иткән өчен бул катынды 10 тәүлеккә тотып калалар. Башкортстан Республикаһы юл хәвефсезлегенең дәүләт инспекциясе пресса хезмәтендә әйтүләренчә, бул факт буенча җинаять эше кузгатылган. Балаларның юлдардагы игътибарсызлыгы олыларның битараф булуыннан тора. Кайсы сакта шундай ваемһызлык бар сектордан аша үтә. Республика дәүләт автоинспекциясе яуләрдән юл аша сыгу урынында велосипедта китеп барусыны тапаткан водитель эзләй. Авария моменты видео күзәтү камера объективына эләгә. Бул хәл 16 апрельдә Стәрлетамактың Ходайбирин урамында була. Шаһитларны полициягә мөрәҗәгать итәргә һорайбыз. Кире якка борылыр өчен туктар алдыннан борылырга берәү дә ярдәм итмәгәнлегенә игътибар ит. Югыйсә тиз генә борылдың да артабан китеп булмай. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Наружка и коврики всего 200 рублей. Пит-стоп Уфа, Кирова 128/1. Үзегезнең видео язмаларыгызны бәйләнеш тәсилләрендәге безнең төркемгә, я булма 8927 63 94 WhatsApp хандарына ибәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булсын. Һау булыгыз.